Һәр татар баласының туган тел җырын тыңлап уяну һәм бишек көйләренә йокыга талу мөмкинлеге бар. 1 июньнән башлап нәниләр өчен татар телендә эшләүче беренче интернет-радио барлыкка килде. Ул дәүләт тарафыннан финансланмый, проектның идея авторлары ярдәмендә тормышка ашырыла. Ярты ел эчендә әлеге радионы республика балалары гына түгел, чит ил тыңлаучылары да яратып кабул иткән. Хәзер аудиторияләре 8 меңнән дә артып китә. Максатыбызга килгәндә без аны шулай билгелибез. Балаларга дөньяны ана телендә танып өйрәнү өчен мөхит булдыру. Балаларга татар дөньясының нинди кызыклы, нинди серле, нинди бай икәнен күрсәтү. Балалар бакчалары, мәктәпләр өчен, татар теле укытучылары өчен шулай ярдәмче булырга мөмкин. Әлеге проектны Җәй көне Бала Сити фестивалендә Татарстан президенты каршындагы комиссия рәисе Марат Әхмәтовка да тәкъдим итәләр. Ул бу идеяны хуплый. Иң мөһиме мәдәни мирасны барлау, туган телебезне популярлаштыру һәм милли кыйммәтләрне киләчәк буынга тапшыру ди оештыручылар. 12 яшькәчә нәни тамашачы өчен тәүлек дәвамында шигырьләр, хикәяләр, радиоспектакльләр, классик музыка үрнәкләре яңгырый. Чынлап әйткәндә, хәзерге бүгенге көн музыкасын икеләтә фильтр аша үткәрергә кирәк. Басымны без классик академик музыкага ясыйбыз, чөнки әле безнең Татарстанда мондый радиолар юк. Төрле темаларга 30лап тапшыру яздыралар. Хайваннар дөньясы, гаилә кыйммәтләре, һөнәр сайлау турында сәхифәләр, дин, белем, сәламәтлек, спорт юнәлешләре. Замана баласына кызык һәм мавыктыргыч булырдай чыгарылышларда нәни алып баручылардан тәҗрибәле белгечләр дә катнаша. Гаиләләре белән тапшыру әзерләүчеләр дә бар. Без үзебезнең гаилә мисалында һәрбер гаиләгә кагыла торган нәни генә төрле проблемалар хакында да, мәсьәләләр хакында да, гомумән гаилә тормышын, гади гаилә тормышын күрсәтәсебез килә. Галиҗәнәп моң ул музыка турында тапшыру. Без анда балаларны төрле музыка уен кораллары белән таныштырабыз, профессионалларны чакырабыз. Проектны башлап бирүчеләр аны дәвам итү өчен яңа студия, уңай шартлар, булышырга теләге булган спонсорлар кирәк ди. Шул очракта гына радионың киләчәге өметле. Әлегә аны интернет һәм мобиль кушымта аша тыңлый аласыз. Инзилә Хөсәенова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы.